Исәнмесез, сіз яңалқыр шығарылышын қарайсыз. Студияда Алина Хисматуллина. Бүгінгі күннің төп темалары. Микроавтобуслар кимерге, зур автобуслар саны артырға тиеш. Шәһәрдәшләр моңа ризамы? Біреулер бұрылыш урынына жаяулылар юлын сайлый, икенчеләр бетон құрылмаға келіп бәреле. Иртәнге авариялар саны арта. Мин бу бәйгегә узак әзерләндем һәм мин конференц номинациясендә булам. Чаллыда Созвездие йолдызлык фестиваленең сайлап алу турлары башланды. Алдынгы үстерелешле территорияның 7-нче резиденты барлыкка килде. Оешма югары вольтлы электр линияләрен монтажлаганда кулланыла торган арматура җитештерә. Резидентлар тарафынан инвестицияләр күләме 147 миллион сумны тәшкил итә. Моннан тыш оешмада 36 яңа эш урыны булдыру планлаштырыла. Предприятиедә уртача хезмәт хакының күләме 40 мең сум. Түрәләр белдерүенчә, алдынгы үстерелешле территория резиденты булырга теләүчеләрдән тагын 10 гариза бар. Челнинские предприниматели тоже имеются. Я уж не буду сейчас процент соотношения говорить и не будем раскрывать название этих компаний, потому что это тоже конкурентная составляющая. Сейчас тусеров на данный момент уже 11, еще 8 заявок имеются, поэтому в данном вопросе мы будем давать интервью, когда уже доделали результат. Да. Бүгеннән башлап шәһәрдә маршруткалар саны кимергә тиеш. Башкарма комитет таләбе буенча оешмалар алга таба шәһәр юлларына, автобусларына килешүдә күрсәтелгән күләмдә генә чыгара ала. Гамәлдә һәр маршрутта уртача 10-га артыграк автобус эшкә җигелә иде. Килү вакыты 3-5 минут. Пассажирлар ташучы предприятиеләр башкарма комитет карарын үтәгәннәрме? Бүген шәһәр халкы тукталышта автобусларны күпме көтте? Хәбәрчеләребез ачыклады. Сәгать иртәнге 7-нче ярты. Электротехниклар тукталышы. 30-дан артык кеше эшкә барырга автобус көтә. Заводта эшләүче 2 кешенең берсе эшкә вакытында барып җитү өчен күпкә иртәрәк торып чыгарга мәҗбүр. Утром проблем много. Людей много, народу ездит. И автобусы редко ездят. Надо большой автобус пускать утром хотя бы. Знаете, автобус очень мало, там 13 едет, да, завода ветелей до Кузнечной, да? И какой? И 7 автобусов полный, еле втискаемся, и потом еле вылезаем. Очень трудно, потому что если там постгаи стоит, да, они высаживают тех, кто стоит. Бүгеннән башлап хәлләр тагын да ныграк мөшкилләнде дип әйтүче булмады. Бу иртәнге чаллы өчен гадәти хәл. Пассажирлар күп, газдан инде автобуслар тулып килә. Нигездә микроавтобусларда урын калмый. Побольше вот больших автобусов, когда можно с детьми сесть, потому что с детьми, вот если куда-то ехать, у меня самой 4 детей, мне вот невозможно ездить. Удобно ездить на автобусах больше, чем на маршрутках. Башкарма комитетның максаты да шул. Микроавтобуслар урынына зур автобусларны йөртә башлау. Бүген зур автобуслар пассажир түгел, ә һава ташу белән мәшгуль. Видите, вот пусто еду. Вот из-за этого, хотя бы старых фордов убрали бы, нормально было бы. Вот видели, вот сейчас только что подъехал, он даже пространство оставил, я не смог, чтобы подъехать. Петербургтан килгән белгечләр чаллы маршрутларын инде 2015 елда ук өйрәнеп киткәннәр иде. Алар маршруткалар санын 3 тапкырга киметергә кирәк дигән нәтиҗә ясады. Пассажирлар ташучы оешмалар моны бүгеннән гамәлгә ашыра башларга тиеш. 100-га якын автобусны чаллы юлларыннан алырга туры киләчәк. Ну, слышал, да. Нет, я не слышал, все нормально, работаем, как бы, все нормально. 2 минуты. Нам руководство ничего об этом не говорило. Потеря рабочих мест — это не очень есть хорошо. Так что я, например, против этого. Хәер, чаллы халкы әлегә автобусларны элеккә караганда 2 тапкыр озаграк көтәргә әзер түгелләр. Булай да автобуслар озак килә иде дип зарланалар. Минут 10 равно приходится ждать. Ничего страшного. Заранее выходим, да и все. Ну, желательно поменьше, конечно, минут 3-4 достаточно. Ну, я думаю, что 5, максимум 7 минут. Дальше это уже просто издевательство. Райнур Агламетдинов, Луиза Сафуанова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Якын киләчәктә без Чаллы энциклопедиясының 2нче тулыландырылган басмасын күрә алачакбыз. Россия милли китапханәсе үз чиратында андагы мәгълүматларны бөтен дөнья интернет шилтәренә кертергә мөмкин. Бүген әлеге һәм шәһәр тарихына кагылышлы башка мәсьәләләр Россия Дәүләт Думасы депутаты Әлфия Когогина белән очрашуда күтәрелде. Ул шәһәр тарих туган якны өйрәнү музеенда үтте. Хәбәрчебезгә сүз. Очрашу күргәзмәләр, экспозициялар белән танышудан башланды. Әлфия Когогина музейда беренче тапкыр, шуңа да кызыксынуы көчле, тәкъдимнәре дә бар. Мисалга, музейда туган якны өйрәнү дәресләрен үткәрергә. Вот здесь дети расселись, смотрят, и вы рассказываете об истории родного края, какие-то былины, возможно, легенды. Заинтересовываете, и у них просыпается интерес.
Безнең шәһәр тарихы музее 52 меңнән артык экспонатка ия. Алар Чаллының борынгы чорлардан алып, яңа Камаз шәһәренә кадәр тарихын чагылдыралар. Музей үзе 1973 елда оешкан. Бу яңа бинада 8 ел эшли. Тарихи ядкарлар патриотик тәрбия бирүдә бик мөһим. Шуңа да җирле музейларны сакларга һәм үстерергә кирәк, дип мөрәҗәгать итте депутатка музей директоры. Вообще по городу вот на 500 тысяч населения должно быть 3-4 музея. У нас один музей. Чаллы энциклопедиясының икенче басмасын 9 ел элек әзерләгән булганнар, тик ул әле дә бастырылмаган. Җиңү паркында сугыш һәм хезмәт геройлары аллеясын ясарга кирәк. Чаллы урамнарының берсенә күренекле тарихчыбыз Владимир Ермаков исемен бирү дә зарур. Музей хезмәткәрләренең Дәүләт Думасы депутатына гозерләре шактый булды. Аларның күпчелеге шәһәр һәм республика дәрәҗәсендә шешелә торган. Әлфия Кагогина сорауларның барысында өйрәнергә һәм хәл итү юлларын эзләшергә вәгъдә итте. Хочу сказать большое спасибо тем людям, которые здесь работают. Тем людям, которые совершенно за небольшие деньги делают большое дело. Все вопросы, которые здесь прозвучали, я их тщательно возьму, буду прорабатывать. Для меня они очень важны все. Bütün sıralarına, dileklerine, problemalarına tapşırdık. Gelecekte bizge yardım eder dep ышанып калабыз. Шырашу барышында Әлфия Гомәр кызы Чаллы төбәгендә башкарылачак яңа проектлар белән дә таныштырды. Бу яңа мәктәпләр төзү, ял парклары, заманча ишегаллар ясау, авыл клубларын ремонтлау һәм башкалар. Римма Әхмәтова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Иртәнге 9-нчы яртыда ГЭС бистәсендә урнашкан СНК бите янында юл һәлакәте теркәлде. Сәбәпләр билгеле түгел. Руль артында хатын-кыз утырган чит ил машинасы юл кырыендагы бетон кырылмага килеп бәрелә. Вакыйга урынына ашыгыч ярдәм бригадасы килә. Машина йөртүчегә дә, автомобильгә дә зур зыян килмәгән. Бүген иртән Мәскәү һәм Халыклар дуслыгы проспектлары киселешендә бөкө хасил булды. Моның сәбәпчесе авария. Кайбер машина йөртүчеләр борылыш өчен якындагы җәяүле юлын сайлый. Юл аша чыгучы җәяүлеләр барлыгына карамыйча, машина йөртүчеләр бер-бер артлы кагыйдә бозуын дәвам итте. Тик ЮХИДИ хезмәткәрләре килүе белән бу күренеш туктый. Сахалиннан алып Краснодарга кадәр бүген Чаллыда 65-нче микрорайонда урнашкан Эссен сәүдә үзәге каршында Россия күләм ярминке ачылды. Шәһәрдәшләр өчен илнең төрле почмакларыннан сыйфатлы продукция алып килделәр. Безнең иҗат төркеме биредәге товарларга беренчеләрдән булып бәя бирде. Товарлар Россиянең төрле өлкәләреннән биредә илнең 35 төбәгеннән 120 оешмасыннан продукция алып килгәннәр, барысы да натураль продуктлардан. Ит ризыклары Сахалин һәм Камчаткадан күп санлы балык төрләре, Абхазия һәм Үзбәкстаннан китерелгән тәмләткечләрнең күңеленә охшаганын сайлап алырга мөмкин. Глаз радуется, хотим все посмотреть, все потрогать. Тут продукты необычные, которые не купишь в наших супермаркетах и обыкновенных продуктовых магазинах. Есть такая диковинка, так скажем. Нам понравилось, мы попробовали, и рыбку попробовали, и мед попробовали, и сыр попробовали. Все понравилось, даже приобрели. Сколько уже эта ярмарка приезжает, вот первый раз только пришла, давно хотела. Очень нравится, красиво. Шәйләрнең дә бай коллекциясе тәкъдим ителә. Тверьдан натураль мармелад, Таджикстаннан киптерелгән җиләк җимешләр, чикләвекләр. Балалар өчен кулдан эшләнелгән агач конструкторлар бар. Үзбәк осталарыннан савыт-сабалар хуҗабикәләрнең игътибарын яулаячак. Иран һәм Костромадан китерелгән текстиль эшләнмәләрдә зәвыклыгы белән аерылып тора. Якынлашып килүче бәйрәмнәрдә бүләккә сувенирлар тәкъдим ителә. Сөлге, оек, Кырымнан бизәнү эшләнмәләре якыннарыгызның күңелен күтәрәчәк. Барлык кирәкле әйберләрне 6 февральгә кадәр 65-нче микрорайонда урнашкан Эссен гипермаркеты каршында сатып алырга мөмкин. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Ленар Султанов, яңалыклар. Шәһәрдәшләр республика күләм йолдызлык фестиваленә әзерләнә. Бүген Чаллыда сайлап алу этабы башланды. Оештыручылар 300 катнашучыдан гариза кабул иткән. Алар 5 яшьтән 21 яшькәчә булган шәһәрдәшләр. Әлегә конферанс һәм бию номинацияләре буенча иң яхшыларын сайладылар. Иртәгә җырчыларны тыңлаячаклар. Говорю один, вы хлопаете один раз. Один. Ну что ж, 3, 2, 1. Начнем. Номерлар арасындагы тәнәфестә тамашачылар арымасын өчен конферанс кирәк. Матур сөйләм генә аз. Тамашачыларның игътибарын җәлеп итә белү мөһим. Бу номинациядә катнашучылар 1 минут чамасы сәхнәдә, әмма әзерлек 1 айга якын вакытны алган. Мин бу бәйгегә узак әзерләндем һәм мин конферанс номинациясында булам. Минем бик җиңәсем килә, чөнки мин бу фестиваль Созвездие йолдызлыкта 4-нче ел инде катнашам. Һәм минем уже җиңәсем килә.
Бүгін жюри әгзалары биючілеріне де бәйеледі. Ашық төсле костюмнар, матур номерлар, сайлап алу жеңіл түгел, барысы да юғары бәйеге лайық. Жеңушілер шәһәрданын республика этабында яклаячак. Мы очень любим танцевать, даже если мы не выиграем, мы не расстраиваемся. Мы будем учиться, пока не добьемся успеха. Быйыл Йолдызлык фестивалі 17-ші тапқыр узачак. Шәһәрдәшләр ел сайын югары нәтиҗәләргә ирешә. Узган елда 2-шәр беренче һәм 2-нче урын һәм 3-нче урынны яулаганнар. У нас были и гран-при несколько лет подряд. Мы надеемся, что вот ребята покажут себя. Уровень наших педагогов, наших преподавателей высокий. И заслуженно они получают награды. Наши преподаватели именно по итогам созвездия получают непосредственно заслуженных работников. Бәйге республика яшьләр арасында зур кызыксыну уята. Фестивальдә җиңү киләчәктә уку йортына кергәндә дә ярдәм итәчәк. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шаллыға синхрон yüзу буенча ил һәм республиканың тренерлары Олимпия дөнья чемпионнары килде. Шәһәрдә синхрон yüзу федерациясының конференциясы узды. Утырыш барышында узган елның иң истәлекле мизгелләрен искә алдылар, киләсе елга бурычларны билгеләделәр. Синхрон йөзүчеләрне бер гаилә дип атарга мөмкин. Алар бер-берсенең уңышлары өчен сөенә. Мисал өчен 2 тапкыр Олимпия чемпионы Алла Шишкина Чаллы спортчыларының чыгышларын күзәтеп бара. Аларның элементларны башкару техникасында югары бәяле. Татарстан в целом является таким очень спортивным регионом, поэтому думаю, что и в Набережных Челнах прекрасные условия. Я знаю, что несколько бассейнов и предоставляют достаточное количество времени для тренировок. Вот, поэтому в Москве с бассейнами, можно так сказать, нехватка. Нам нужны еще в Москве бассейны. Лилия Низамова әлеге Россия җыелма командасында катнашучы бердән-бер шәһәрдәшебез. Күптән түгел генә ул Россиянең ат казанган спорт мастеры исеменә лаек булды. Республика җыелма командасы тренерының бурычлары җитди. Ул Олимпия чемпионнары санын арттырырга тели. Для этого мы и хотим сотрудничать со сборной командой страны, как взрослой, так и юниорской, с тем, чтобы можно было наших девочек из Татарстана, значит, продвигать, чтобы они учились правильно, значит, работать, еще лучше работать, неправильно, может быть, еще лучше работать, с тем, чтобы мы имели возможность гордиться нашими синхронистками на Олимпийских играх. Узган елда Чаллыга яңа бассейн бүләк иттеләр. Ул Казанда узган су спорт төрләре буенча чемпионаттан соң мирас булып калды. Чаллы тренерлары 50 метрлы бассейн синхрон йөзүгә балаларны да җәлеп итәргә ярдәм итәчәк ди. Хәзерге йөзүчеләрне спортка тагын да якынайту максатыннан Динамо җәмгыяте вәкиле кенәгәләрен тапшырдылар. Быть динамовцем — это ко многому еще обязывает, то есть обязывает добиваться результатов. Поэтому я хочу и желаю, чтобы вы с большой отдачей тренировались, показывали высокие результаты за Татарстан, за Россию, за Динамо. Конференцияда федерация президентында билгеләделәр. Алдагы 4 ел дәвамында бу вазифаны Айдар Дәүләтшин башкарачак. Аның сүзләренә караганда, федерация синхрон йөзүчеләрне әзерләүче төркемнәрнең географиясын киңәйтү һәм спортчылар өчен шартларны яхшырту өстендә эшләячәк. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бу сезгә искәрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.